الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Шын мақтау барша ғаламларны, жер һәм күкләрне яратучы, жер һәм күкләр арасында булган барша махлукларга һәм җан ияләренә ризык биреп, аларны тәрбия кылып торучы, бу дөньяда адашмау һәм саташмау өчен, безләргә дөрес иттереп яшәү өчен Кур'ан-ы Кәримне бүләк итеп бирүче Аллаһ Субхаһу Тәгаләгә барша мактауларыбыз һәм дә сәнәләребез, һәм шиксез шөкраналарыбыз булсын. Һәм барша ғаламларга нур һәм рахмат булып җибәрелгән Аллаһның хак илчесе Сөйкле Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга, аның әһле бәйтенә ва сахабаларына Аллаһның сәламы ва бәрәкәте булсын. Җомгаларыгыз мубарак булсын. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ал-мал вал бануна зинатул хаятид дунья. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Yani mal һәм балалар дөнья тирклегенең зиннәтләридер. Әмма мәңге калачак нәрсә изге гамәлләрдер. Ул изге гамәлләр Раббың хузурында дөнья малыннан һәм балалардан хәерлерәктер. Ниъмәт йөзеннән һәм кешенең өмет иткән нәрсәсенең яхшырагыдыр. Һәм сөйкле Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям бер хадис шәрифендә әйтте: "Һичбер ата үзенең баласына яхшы тәрбия бирү һәм әдәп өйрәтүдән артык бүләк итмәде." Балалар. Кемнәр соң ул балалар? Нәрсә ул бала? Бала ул гаиләнең чәчәге. Ягъни матурлый торган нәрсәседер. Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә Кур'ан Кәримдә әйтә: "Мал һәм балалар дөнья тиреклегенең зиннәтләридер." Ягъни матурлый торган әйберләридер. Без бу дөньяда малга бәйләнәбез һәм балаларга бәйләнәбез. Балалар. Һәм әлбәттә, балалар ул гаиләнең җимешләридер. Һәм балалар ул Аллаһның бүләгедер. Ничә аларны бүләк итеп атыйлар? Чөнки бүләкне без бөтен кешегә таратмыйбыз. Без бүләкләрне яраткан кешегә бирәбез, иң якын кешегә бирәбез. Аллаһ та балаларны бөтен гаиләләргә бирми, сайлап бирә. Һәм шуның өчен алар да бүләк итеп аталалар. Һәм әлбәттә без кешедән бүләк алгачта ни эшлибез? Ул кешегә рәхмәтне әйтәбез. Аңа шөкерләр әйтәбез, рәхмәт дибез, сөйнәбез. Һәм уйлап кына карагыз, әгәр ул кеше иң ерак туганыгыз сезгә бик кыйммәтле бер бүләк бирсә, иң кыйммәтле бүләкне бирсә, сез аның белән нишләячәксез? Ул сезнең өчен иң яраткан туганыгыз булачак, иң якын кешегез булачак. Сез аңа үлгән хәтле рәхмәтләрне әйтәчәксез. Бөтен мәҗлесләргә аларны шушы кешене чакырачаксыз. Yani sizin şükürünüz şu kişiye karata bitmez. Hem uylap kına kararız, Allah Subhanahu Teala tağın da kıymetlilik bülekni bire bizge. Onlardan da kıymetlilik bülekni bizge bir kimde bire almayı. Ol da balalar. Hem elbette bizning şükürümüz de Allah'a karata bitirge teyiş tügül. Ulgen şihatli. Hem elbette şunu da bilirge teyişli biz. Her etinin hem eninin üstüne балага карата 3 хакы төшә. Шушы хакларны без белергә тиешлебез. Бала тугач та нәрсә эшләргә кирәк аның белән? Нинди хаклары бар аның? Без монда бу күбебез дә әтиләр һәм әниләр астында утыра.
Әйдә шуны кабатлап китик әле. Беренче хак, баланың хакы ата-ананың өстендә, ул да исем бирү. Бала тугач таңа матур бер исем биргә кирәк. Матур мәгънәле мөселман исемен сайлап биргә кирәк. Бу безнең өстебездәге булган хактыр, бурычтыр. Аны үтәргә тиешлебез. Һәм исем сайлауда, исемне изләүдә, исемнәрнең мәгънәләрен белергә кирәк. Бәлки аның тарихын да өйрәнергә кирәктер. Нәрсәне аңлата ул? Чөнки исем кешенең тормышын төзи. Нинди исем бирәсез балага, шундый бер тормышны яшәячәк ул. Исем ул бер дуга кебек. Уйлап кына карагыз. Сайлап алыйк шундый бер исемне. Мисал өчен, Сәлим дигән исемне алыйк. Сәлим сәламәтле, таза дигән мәгънәдә килә. Һәм уйлап кына карагыз, әгәр бөтен кеше, аның әтисе, әнисе, туганнары аңа Сәлим дисәләр, таза, сәламәтле дисәләр, алар дуга кылган булалар. Һәм шушы дугаларга фәрештәләр дә амин дисәләр, Аллаһ Субханаһу ва Тааля ул дугаларны кабул итә. Һәм әлбәттә ул балага сәламәтлекне бирәчәк. Һәм шуның өчен без дә исемен матур һәм дөрес сайларга тиешлебез. Бу иң беренче кешенең, ягъни әти-әнинең хакыдыр балага карата. Һәм әлбәттә балага исем бирдек. Икенче бер бурычыбыз ул да тәрбия бирү. Тәрбия. Чөнки ул тәрбиядән бик күп нәрсә торачак. Бала ул бер ак кагаз кебек. Ак кагазны алыгыз да, нәрсә телисез, шуны яза аласыз ак кагазда. Нинди рәсем телисез, шуны бер рәсемне ясай аласыз. Әгәр кара кагазны алсагыз, анда бер нәрсә дә язып булмый. Әмма ләкин балалар ак кагаз кебек. Нинди кешене үстерергә теләсәк, шуны бер кешене без үстерә алабыз. Ул бездән торачак ул. Һәм әгәр бала яхшы тәрбия алса, һәм бөтен җәмгыятькә файда китерсә, һәм Аллаһ Тәгалә аңардан разый булса, һәм шушы бала җәннәтле булачак, бик күп савапларга ирешәчәк. Һәм аны тәрбия кылган әтисе, әнисе, бәлки мәктәптә укытучысы да шушы савапка ирешәчәк. Аллаһ Тәгалә аларга да савапны бирәчәк. Әгәр киресенчә булса, әгәр балага яхшы тәрбия бирелмәсә, начар тәрбия бирелсә, һәм ул кеше, ул бала бары тик үзен генә кайгыртса, һәм җәмгыятькә бары тик зыян китерсә, һәм Аллаһ Тәгалә аңардан разый булмаса, ул бала, Аллаһ сакласын, җәһәннәмгә эләгәчәк. Бик күп гөнаһларны кылачак. Һәм шул гөнаһларга ия була кем? Аны тәрбия кылган кешеләрдә. Әтисе, әнисе, кем аны начарлыкка өйрәтсә дә, бөтенесенә дә шушы өлеш төшәчәк. Шуның өчен без, әтиләр, тәрбиягә бик күп әһәмият бирергә тиешлебез. Матур әхлак бирергә. Яхшы сыйфатларны аңарда үстергә тиешлебез. Әмма ләкин аның белән бетергә дә тиеш түгел. Әлбәттә, яхшы сыйфатлар кирәкле. Нинди сыйфатлар? Ул кешеләрне хөрмәт итсен, алдашмасын, туры сүзле булсын. Шуның кебек сыйфатларны без балаларыбызда үстергә тырышабыз. Әмма ләкин бу дөньяда ул әз булачак. Җитми ул. Без күп кешеләрне беләбез. Шундай яхшы сыйфатлары аларда бар. Әмма ләкин яхшы сыйфатлар белән бергә начар сыйфатлар да яши аңарда. Ул яхшы сыйфатлар зәгыйфтер аңарда. Һәм без аны күрдек 90-нчы елларда. Бик күп яшьләр яхшы тәрбияне алганнар, яхшы гыйлемне алганнар. Нәрсә булды? Ул яшьләр һәлак булды. Юкка чыкты. Чөнки әти-әниләр онытканнар аларга дини тәрбияне бирергә. Аллаһны танытырга онытканнар. Аллаһ турында сөйләргә онытканнар. Алар тырышканнар яхшы тәрбия бирергә. Әмма ләкин шушы дини тәрбияне бирергә онытканнар. Чөнки дини тәрбия ул бер нигез кебектер. Өйдә нигезсез тормый. Әгәр нигезсез өйне салып куйсак, нәрсә була? Өй кашандыр
җимерелеп төшәчәк. Озак тормас. Тәрбия дә шулай. Яхшы тәрбиян үстерер өчен башта нигезне салырга кирәк. Ягъни дини тәрбияне бирергә кирәк. Аллаһны танытырга кирәк аңа. Аллаһ турында сөйләргә кирәк аңа. Кем ул Аллаһ? Һәм без кемнәр Аллаһ каршысында? Аллаһның сыйфатларын да шушы балага без сөйләргә тиешлебез. Алыгыз шуны бер мисалны. Бер баланы алыгыз, бер малайны алыгыз. Чөнки малайлар ишрак тәртип бозалар. Бер малай подвалга төшеп тәртипсезлек боза. Тәртипсезлек ясый. Әйтик, дуслар белән бергә тәмәке тарта. Нинди уй белән? Ягъни мин әтидән качтым, тәртипсезлек кылам, һәм ул тәртипсезлекне әтием бер качан да белмәячәк. Чөнки ул күрми. Аның башында шундый бер фикер бар. Ягъни бүтән тәртипсезлекне ясый ул нәрсә белән, нинди фикер белән? Әтием аны белмәячәк дип. Әгәр ул балага Аллаһ турында сөйләсәк, Аллаһның сыйфатларын сөйләсәк, Аллаһның бер сыйфаты бар. Аллаһ Тәгалә ишетүче һәм күрүче. Ул бала беләчәк, мин кая качсам да, әтидән качтым мин, әтием күрми мине. Әмма ләкин Аллаһ мине бүтән җирдә күрә. Ни хәтле тирәнгә төшсәм дә җир астына Аллаһ Тәгаләнда да мине күрәчәк. Һәм ул бала гөнаһ кылырга куркачак. Һәм кылмаячак бер качанда. Шуның өчен без дә әтиләр балаларыбызга шуны бер тәрбияне бирик. Аллаһ турында һәр вакытта да аларга сөйлик. Һәр вакытта да аларга сөйлик Аллаһ турында. Һәм Аллаһны без үзебезнең тормышыбызда күрсәтик. Әгәр без сөйләп кенә торсак һәм Аллаһны үзебезнең тормышыбызда күрсәтмәсәк, бала безгә ышанмаячак. Ышанмас ул безгә. Күргән хәтле безгә ышанмас. Әмма ләкин әгәр без Аллаһны үзебезнең тормышыбызда күрсәтсәк, ашаганнан соң дугалар кылсак, намазларыбызны укысак, Аллаһка һәр вакытта рәхмәтләрне әйтсәк, Аллаһ дип әйтсәк аңа, Аллаһ бар дип, аңардан куркырга кирәк дип, аны яратырга кирәк дип әйтсәк, һәр вакытта да ул вакытта бала иярәчәк безнең артыбызга. Ул вакытта бала безнең артыбызга басачак, намаз укырга. Әгәр әти кеше үзе тәмәке тартса, һәм баласына әйтсә, тәмәке тартырга ярамый дип, ул бала аңа ышанырмы? Ышанмас. Чөнки әти кеше үзе тәмәке тарта. Без нәрсә әйтсәк, нәрсәгә аны өндәсәк, нәрсәгә без аны чакырсак, үзебездә булырга тиеш. Яхшылыкка чакырабыз икән баланы, үзебез яхшылыкны башта эшлик. Чөнки яхшылыкны ул бездә күрә. Һәр бала нәрсә уйлый? Минем әтием һәр вакытта яхшылык эшли дип уйлый. Анда шундый бер фикер бар. Бәлки балада шундый бер фикер бар. Чөнки һәм шуның өчен бала кабатлый үз әтисен. Мин дә яхшылык ясыйм ди ул. Мин дә аңа булышыйм ди ул. Ни өчен балалар булышырга тырыша? Яхшылык эшләргә тырышалар алар. Алар шуны бер фитри бер иман бар. Аларның иманнары фитри. Туыштан. Һәм шушы иманны без саклап калырга тиешлебез балаларыбызда. Һәм шушы иманны ныгытып калырга тиешлебез. Һәм шушы иманны без үзебездә аларга күрсәтергә тиешлебез. Үзебездә күренсен ул иман. Әгәр бездә иман ул бар, әмма ләкин тышта юк ул. Балага аңлаттың ни, аңлатмадың ни, аңа кирмәячәк. Ул безгә карый. Ул сүзгә карамый, ул безгә карый. Нишли ул минем әтием? Мин дә шуны эшләячәкмен ди. Күпчелек балалар ничек һөнәрләрен сайлыйлар? Әтигә карап. Әтиемнең һөнәре шул булса, минем һөнәрем дә шул булачак ди. Бәлки бала шулай кабатлый. Һәр вакытта да әтием кебек буласым килә диләр. Нинди һөнәр булса да әтисендә, ул әтисе кебек булырга тырыша. Һәм кыз балалар әлбәттә әниләр кебек тырышалар. Әгәр әнисе яулык бәйләсә,
Кыз, билеки кыз да үзе яулык бәйләп йөри. Аңа әйтәсе дә юк, ул үзе әнием кебек ди. Яулыкны бәйләргә тырыша. Аңа беркем дә аңлатмый, яулык бәйләргә кирәк дип. Юк. Фитри иманы бар. Шушы фитри иман аңа ярдәм итә. Һәм гаип эзләйсе юк, әгәр балыбызда тәрбия булмаса, тәрбиясез булса, әхлаксыз булса, сәбәп эзләйсе юк. Анда садик та гаипле түгел, мәктәп тә гаипле түгел, бары тик әтисе һәм әнисе гаипледер. Шуны бер тәрбия биргән өчен. Без һәр вакытта гаипле кешене эзләргә тырышабыз. Менә садикта шулай бит инде, нишлисең аны? Шунда йөри бит ул, шуннан өйрәнә. Мәктәптә шулай бит инде. Җәмгыятебез шундый диләр. Нишлисең? Җәмгыять шундый булса, балалар да шулай үсәләр диләр. Әмәлки җәмгыять кем соң ул? Җәмгыять ул без. Без кешеләр җәмгыять. Ягъни безгә карап, димәк ки, бала үсә. Бала тәрбия ала. Менә кемнән тәрбия ул? Җәмгыятьтән. Ә җәмгыять ул без. Без, мин, сез, бөтенегез дә ул җәмгыятьтер. Һәм өченче вазифа бар. Әти-әнинең балага карата, ул да балалар үскәч, вакытлар җиткәч, аларны өйләндереп, кияүгә бирүдер. Ул әтинең, әнинең өстендә булачак. Соңгы вакытларда нәрсә була? Соңгы вакытларда әти-әниләр балаларының кулларына калдырганнар бу эшне. Үзегез эзләп табыгыз, үзегезгә хатыннарыгызны яки ирләрегезне. Дөрес түгел ул. Чөнки бала нәрсәгә таянып ул эшне башкара? Хискә. Ул хискә таяна да үзенә хатын эзли яки ир эзли. Без беләбез, хис безне күпчелек вакытта алдый. Әти-әни нәрсәгә таянып эзли? Акылга. Ул акыл белән эш итә. Ул белә, нинди хатын кирәкле минем малайыма, һәм нинди ир кирәкле минем кызыма. Искә төшерегез безнең бабаларыбызны. Ничек алар кызларын кияүгә биргәннәр? Ул кияү турында алар бөтен нәрсәне беләләр. Ул аның турында гына түгел, әтисе, бабасы, 7 буынга хәтле бу гаилә турында беләләр иде. Һәм Аллаһ сакласын, шушы гаиләдә, шушы нәселдә бер генә карак чыкса, бер генә начар бер кеше чыкса, ул гаиләгә кыз бирү юк иде. Бирмиләр иде. Әлбәттә, без дә бабаларыбыз кебек булырга тиешлебез. Кызыбызны биргән вакытта без ул нәсел турында бөтен нәрсәне белергә тиешлебез. Ул җегетнең әтисе белән сөйләшеп, башта әтисе белән дуслашырга кирәк. Өйрәнергә кирәк. Сөйләшүдә без беләчәкбез, нинди гаилә ул. Әзрәк аралашырга кирәк ул гаилә белән. Соңыннан гына карар чыгарырга. Әйе, кызымны биреп буламы бу гаиләгә, юкмы? Без бит үзебезнең балаларның киләчәге өчен җаваплы тотачакбыз Аллаһ каршысында. Без аларның киләчәген төзибез. Беркемне түгел, без, әтиләр, әниләр. Һәм бездән соралачак ул. Шуның өчен шушы вазифаларны без намус белән үтик. Намус белән үтик. Һәрбер вазифаны исем бирүдә дә, аның тәрбия кылуда да, өйләндерүдә дә, кияүгә бирүдә дә бөтен нәрсәне җиренә җиткезеп итик. Бездән соралачак. Чынлыкта да бездән соралачак. Шуның өчен җәмәгать, кемдә балалар бар, Аллаһ Субханаһу ва Тааля сезгә сабырлык бирсен, сезгә гыйлем бирсен, дөрес тәрбияне бирерлек гыйлемне бирсен, чөнки тәрбия бирүдә дә гыйлем кирәкле безгә. Шушы гыйлемне алыйк без. Ничек балаларны тәрбия кылырга кирәк? Һәм Аллаһ Тааладан сорагыз, җәмәгать.
Аллаһ Тәгаләдән сорагыз. Аллаһ Тәгалә бирүче. Сорагыз анадан. Миңа хәерле булган баламны бир. Ислам диненә хезмәт итүчеләрдән булсын. Шундый бер дугалар кылыгыз. Һәм оныкларыгыз өчен дә дугалар кылыгыз. Һәр нәрсәнең башы дугадыр. Җәмәгать. Һәр вакыт дугада булмый. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء